Эфирда хабарлар программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрле кич, хәзер булачак темалар хакында. Нефть, газ, химия тармағы кая таба атлый. В ноябре месяце мы планируем уже выйти на переработку. Аның мөмкинлекләрен Нияз Рахман күреп кайтты. Шушма елгасыннан ниләр ага? Монда мискин балыклар ничек яшәргә тиештер, экологлар кая карыйдыр. Балташның Кариле авылы янындагы елга ни өчен төсен үзгәрткән? Гөлназ Сайфетдинова ачыклык кертергә тырышты. Закон буенча түгел, йөрәк кушканча. Безгә врач әйтте, без этого препарата невозможно жить диде. Ни өчен Арча табиблары сәламәтлек өчен иң кирәкле даруны бирүдән баш тарта? Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Кабул иттеләр, тыңладылар, ярдәм күрсәттеләр. 2-3 месяца платят, потом опять там перерывы, полгода. Татарстанда алимент түләмәүчеләргә карата нәтиҗәле көрәш хакында Айгөл Бәдретдинова. Кара алтынның киләчәге хакында Татарстанга җыелып сөйләшәләр. Юкка түгел, республикада нефть ятмаларын эшкәртә башлауга 75 ел, бу өлкәдә безнекеләр Россия күләмендә дә әйдәп бара. Замана технологияләре, санкцияләр кысаларында дөнья күләмендә ничек алдынгы урынны сакларга һәм сәнәгать куркынычсызлыгын тәэмин итәргә. Бу мәсьәләләр Татарстан нефть-газ форумында күтәрелде. Нефть-газ химия тармагының киләчәге һәм нинди проектлар кулланылышка керәчәген исә Нияз Рахман ишетте. Нефтегазохимический форум 2018 года объявляется открытым. Нефть-газ форумы Россиядә бу өлкәдәге иң зур майданнарның берсе биредәге күргәзмәдә тармакның бүгенгесе генә түгел, киләчәге дә менә президентка газ белән эшләүче автотранспортны күрсәтәләр. Здесь двигатель ЗМЗ бензиновый стоит. То есть запуск происходит на бензине, и дальше автоматически она переходит на метан. Нефть табу буенча Татарстан Россиядә әйдәп баручы төбәк. Узган ел республикада 35 миллион тоннадан артык кара алтын чыгарыла. 7 миллион кеше компанияләргә туры килә. Калганы зурларда Татнефть елдан ел нефть чыгаруны цифрлаштыра һәм нәтиҗәлелеген арттыра. Нефть, газ, химия тармагына кагылышлы форумның масштаблары чыннан да шактый киң. Шунысын әйтергә кирәк, Казан ярминкәләр үзәгендә барлык павильоннарда эшкә җиңелгән, катнашучылар барлыгы 160-тан артык. Бу Германия, Нидерланды, Австрия кебек илләрдән дә килүчеләр бар. Исходя из оптимального распределения производственных заданий, Денис Рыжов Япония компаниясе вәкиле, алар тармакны автоматлаштыру буенча эш системасы тәкъдим итә. каково влияние изменения нагрузки на установку на энергию? Мисал өчен, энергияны куллану буенча система ничек эшләй, элек моның өчен бик күп исәпләүләр алып барырга туры килсә, хәзер без турадан-туры җайланмага бурыч куябыз һәм мичне җылытканда аның ничек үзгәргәнен күрә алабыз. Тармакта технологияләр җитәрлек, белгечләр бүген алар белән идарә системасы җитешми ди. Как говорится, железо, то мы все это делать умеем, либо... Тимергә килгәндә без аны ясый тиз арада җитештерә алабыз. Тик менә төп проблема алар белән идарә итү системалары булмау. Бәхеткә соңгы елларда без аны акрынлап торгыза башладык. Нефть тармагының киләчәге дә модернизациядә куркынычсызлык хакында да онытырга ярамый. Бу хакта форумда фикер алыштылар. Россия алдагы елларда нефтьгә җитештерүдәге күләмне 4,5-га арттырачак. 200 миллиард сум инвестиция көтелә. Нефтяникам республики интересен опыт наших коллег из других компаний. Мы заинтересованы в развитии научного и производственного сотрудничества. Монда Рустам Миниханов Россия фәннәр академиясенең Себер бүлекчәсе вәкилләре белән дә очрашты. Санкция шартларына импортны алыштыру турында сөйләштеләр. Алга таба хезмәттәшлек турында ике яклы килешүдә имзаланды. Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Сарганова. Нефть-газ тармагына яңалык кертергә яшьләрдә үсә тора, шуларның берсе якташыбыз Андрей Коболев. Ул химия буенча 2 тапкыр халыкара олимпиадада да җиңгән иде. Бу көннәрдә Сочида Владимир Путин белән очрашты. Яңа уку елы башлану уңаеннан Россия президенты Сириус үзәгендә сәләтле яшьләр белән аралашты. Аңа үз сорауларын Андрей Коболев та юллый. Җиңүләре эзсез калмаган дип әйтергә кирәк. Мәсәлән, Коболев хәзер Мәскәү дәүләт университеты студенты. Меня зовут Андрей. Я химик из Нижнекамска. Я поступаю в МГУ на химфак, и мне, в связи с этим мне пришлось столкнуться с военкоматом недавно. То есть, просто банально туда явиться. Много очень бюрократических неудобств. И как вы считаете, вообще реально ли с ними бороться в достаточно отдаленных районах? Бороться нужно, но невозможно. Бюрократия, она сама себя порождает, сама себя иногда съедает. Но есть вещи, которые невозможно решить пока удаленным способом.
Хотя мы все больше и больше расширяем возможности электронного правительства. Если там какие-то совсем сложности у вас есть, ну, скажите моим помощникам, мы вам поможем. Химияның катнашы бардырма, юктырма, тек Балташ районында Шушма суы ак төскә кергән Кар иле авылы янындагы елга бөтен республиканы шаккаттырды. Төсен үзгәрткән елганың башы кайларга барып туташа соң? Мондый шартларда флора һәм фауна зыян күрмәсме? Сорауларга җавап эзләп, Гөлназ Сайфетдинова Шушма буйларына юл алды. Вот Шушма күпере Кар иле фирмасыннан чыгып китеп. Егетләр бу урыс бу действительно, но әле менә яна береккә ук төштем. Кар иле авылында яшәүчеләр интернетны шартлатты. Шушманалар хәзер әкияттәге елга дип атай. Шаккатмаста идең, суы ак төскә кергән. Менә ул Кар иленең интернетта танылу алган елгасы. Көне-төне агып торса да, суы әле дә чистармаган, исе дә, төсе дә шул ук ташландык суларны хәтерләтә. Нәкъ шушы урында бүген аклыгы кимәгән, әмма елга төбе аксыл, авыл халкы су буеннан терлекләрне кумый, шулай да елганың төсе һәм исе үзгәрүгә борчыла. Ул бит инде бер зыянлы, сәламәтлеккә дә зыян килә. Аның кич белән исте чыга. Майзаводтан буладаган очищение кылалар инде бүтән авылдан чымыйын монда бездән. Может, больница, не может, мастозаводтан бер нәрсә чыгадыр. Дип уйлап карыйм инде, белмим. Без бу урынга экологларны чакырттык, алар монда булып киткән инде. 2 сентябрьдә елганың 4 урыныннан суны анализга алганнар. Мол комбинатның очистнойлары бар Балташта, коммунальның очистной, шәһәр очистной дип әйтәбез. Шәһәрнең очистнойлары бар. Üstten de fonowy показатели алдык. Шушы очистнойлардан чыккан суларны да алдык, аста да анализларны алдык. Кем гаепле икәнен анализ нәтиҗәсе әзер булгач игълан итәчәкләр. Шунысы бар, елга буйлап үскәрәк менгәч әле бүген дә ак суны күрергә мөмкин. Бу Шушманың сөт май комбинаты чистарту курылмаларына якын урыны. Заводка кадәр моннан нибары 100 метр. Без бүген комбинат җитәкчелеге белән дә очраштык. Алар Шушмага зыянлы калдыклар агызуына инкар итә. Бүген безнең очистной сооружениеләрдә реконструкция бара. Безнең бөтен разрешительный документлар бар. Без тагын бер кабатлыйм. Моңача ничек эшләдек, шулай эшлибез. И моңача без табигатьне бозмадык. И дальнейшемдә табигатьне бозмаячакбыз. Шул вакытта комбинаттан агып чыккан ташландык суларның төсе аксыл булу мөмкинлеген яшермиләр. Безнең шушы этаплардан соң ул шундый булып чыга, без аннан да артыгын аны эшкәртә алмыйбыз. Бу ул анда извис тагын бар күпмедер күләмдә. Без әлеге видео язманы Казандагы экологларга да күрсәттек һәм суны мондый ак төскә нәрсә буй ала дип сорадык. Предварительно можно сказать, тикшерүсез дә әйтеп була. Бу күренеш табигый түгел. Безнең якларда су төсен үзгәртә алырлык су үсемнәр үсми. Бу сәнәгать предприятиесе пычратуы. Ак төс сөт эшкәртү белән шөгыльләнүче предприятие калдыклары булырга мөмкин. Суның составында нәрсә бар һәм ул табигатькә зыян салмыймы? Хилафлыклар табылган чиракта материаллар табигатны саклау прокуратурасына юлланып, чаралар күреләчәк. Хәзер анализ нәтиҗәсен көтәбез. Балташ районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Амир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең безгә җиткерлек кызыклы хәбәрләрегез булса, редакциягә эш сәгатьләрендә 570-50-19 телефон номерына шалтыратыгыз. Казанның Нагорный бистәсендә дә башка проблема, юллары елгага әверелгән, халык аптырашта. Бу суның нигә бер кешегә дә кирәге юк икән, моның өчен кем түләячәк дип борчыла алар. Су бер туктаусыз инде 1 айдан артык ага, нәтиҗәдә асфальт та юла башлаган. Бирдә яшәүчеләр җир астыннан узучы турбалар шартларга мөмкин дип уйлый. Кая гына мөрәҗәгать итмәгәннәр файдасыз, килеп тә караучы булмаган. Әмінә хәбәрләр программасы хезмәткәрләре җирле түрәләргә үрнәк күрсәтеп, халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, проблеманы барып та күрде, җаваплы хезмәтләрне дә чакыртты. Булай гына ага. Бу максималь напоры. Маннапларда суның басымы шулай түбән, куркудан су җылыта торган казанны эшләтергә дә кыймыйлар, шартлар диялар. Шиләк белән суны җылытабыз, инде мунчайгабыз инде. Мунчаны һәркөн ягып булмый, камырты иртәбрәк кичкә кадәр без эштә инде, аны без ярга тор вакыт кирәк. Әлеге урамда су 11 август иртәсеннән башлап ага башлый, никадәр ераклыкка кадәр сузылганын әйтүе кыен. Бирдә яшәүчеләр белдергәнчә, ул берничә чакрымга барып җитә. Су асфальтны юа башлаган, булай да ватылган иде, хәзер ташы бөтенләй таралыр дип куркалар. Монда, конечно, йөреп булмый. Су баланың аягы постоянно юеш. Коляска белән дә невозможно. Көне-төне ага, туктатып булмый бит инде, ничек акмасын ул. Авария шушында чыккан водоканал хәзер нәрсә ди инде ул. Безнең эш күп, килә алмыйбыз. Ничек килә алмый ул? Нагорный халкы хәзер су өчен квитанцияны бер курку белән көтә. Бу бесплатно что ли?
бесплатно түгел инде һәрбер безгә менә бүләләр аны айга. Ул бит инде чиста су. Ул бит су бит инде ул тоже. Нишин Нагорный бистәсендә бер ай буе су ага. Кемнең җавапсызлыгы бу? Аварияны туктату өчен нигә беркем дә чара күрми? Сорауларны Казан мэриясенә юлладык. Җавап язмаша. 27 август көне Водоканал оешмасына 9-нчы аркылы урам һәм Зур Кыз урамнарында су агу турында гариза килде. Анда автомобиль юллары, инженер коммуникацияләре, югары вольтлы кабельләр, газ үткәргечләр бар. Шуңа күрә аварияны төзәтү катлауланды. Тик бүген төзәтүчеләргә газ үткәргечләрдә, кабельләрдә комача уламаган безнең төшерү төркеме килеп китү белән монда Водоканал оешмасы хезмәткәрләре эшли башлый. Бу кадрларны безгә Нагорный халкы җибәрде, алар шатлыкларын уртаклаша. Телевидениянең тылсымлы көче бу диләр. Водоканал су аккан өчен халыктан бер тиен дә акча алынмаячак дип шандырды. Руслан Хусейнов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Башка темалар хакында яшәү өчен көрәш 21 яшьлек арча егете сәламәтлеге өчен кирәкле даруны ала алмый. Ул беренче группа инвалид. Социаль пакет нигезендә аны бушлай биргә тиешләр. Шунда ки документ тапшырганнар, ә менә дәүләт реестрына ул әле кирип җитмәгән. Авыру закон кушканны бер ай көтеп тормый. Гаиләсе кая гына мөрәҗәгать итеп карамаган. Оптырагач безнең редакциягә шалтыраттылар. Канун белән әлбәттә, менә сәламәтлек хакына кеше хәленә кирип була микән соң? Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. Аның бөйрләре эшләми. Арча егете Раил Мифтахов атнага 3 тапкыр Биектауга гемодиализга йөрергә мәҗбүр. Бүген дарусыз килгән, чөнки сәламәтлеге өчен кирәкле препаратны бирмиләр. Препаратсыз гемодиализ үткәрсәләр, гемоглобин төшә. Ул булай да төшә әле, аны ясасаң да. Ул ансыз булмый. Ул бик кыйбат препарат. Аны акчасыннан да тормасын, әҗәткә кирип тә алырын. Ул юк, потому что юк. ЭПО дигән даруны инвалидларга социаль пакет нигезендә бушлай бирергә тиешләр. Эш шунда ки, Раилне беренче группа инвалид итеп августта таныганнар. 24-тә алар даруны бушлай алу өчен пенсия фондына документ тапшыра. Кичә дару сорап хастаханәгә баргач, әлегә дәүләт реестрында сез юк дип кире бурганнар. Элек кирдем Лилия Рубисовнага, заведующий поликлиника. Но ул әйтте инде, реестрга утырмыйча сезнең документлар бирелми ул дип. Шуннан соң мин здравка шалтыратып карадым. Межрегиональный полиготымга шалтыратып карадым, ничем не можем помочь дип әйттеләр анда. Прокуратурага да Мәскәүгә дә шалтыратып караган, тик дару табылмаган. Без репортаж эшләү нияте белән сәламәтлек саклау министрлыгы пенсия фондына мөрәҗәгать иттек. Шуннан без кузгалды ди Раилнең әнисе. Аны җаваплы органнар үзләре эзләп шалтырата башлый. Сез жолда кайтып җиткәндә миңа шалтыратып чакырдылар. Ул препаратны сезгә биреп була икән, төшегез диделәр. Это по закону. Я понимаю, что вы по закону все делаете, но по-человечески тоже надо. По-человечески вот стараемся ведь. 10 көн йөреп тә ала алмаган даруны 1 минутта биреп була икән. Пенсия фондында бу хәлне аңлату җитмәгән диләр. Янәсе кеше көтә алмаганда пенсия фонды закон нигезендә каралган 10 көн эчендә түгел, ә шунда ук белешмә бирә. Ул белешмәне пациент хастаханәгә илтә. Если гражданину необходимо срочно получить лекарство, Әгәр кешегә кичекмәстән дару кирәк була икән, ул инвалидлык алгач та социаль пакетка документ тапшыруга ук пенсия фондына мөрәҗәгать итеп белешмә ала. Ул белешмә белән даруны бернинди тоткарлыксыз бирәләр. Тик гаилә бу турыда бездән беренче ишетте. Сәламәтлек саклау министрлыгында бу белешмә булган очракта мәсьәләне хәл итү күпкә җиңел булыр иде дип аңлаталар. По законодательству. Әлбәттә шулай, ә федераль канун буенча регламент билгеләнгән 10 көн эчендә реестрга кертелергә тиеш. Кануннарда каралган да бит, бик кирәк булганда кешегә ярдәм итү ысуллары бар икән. Тик яшәү белән үлем арасында торган кешегә кешечә караш җитми. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Яшелчә, ит, сөт, йомырканы кайдан очызракка алып була? Кибет киштәләрендәге бәяләрне реальное время аналитик хезмәте чагыштырып караган, азык-төлек кәрҗине кайсы сәүдә челтәрләрендә күпмегә төшүе алдагы материалда. Азык-төлек кәрҗиненә 43 исемдәге ризык керә. Төрле кибеттән эзләсәң кесәгә сукмый торганын сайлап алырга була. Рәсми исәпләүләр буенча куллану кәрҗиненә кергән товарларга бәяләр ел башыннан 0,2%-ка артып, 2 августка 5464 сумга җитте. Реальное время аналитик хезмәте төрле сәүдә челтәрләрендәге бәяләрне чагыштырган. Сөт, балык, ит, яшелчә, ярмалар, йомырка, 11 төрле товарның кыйммәтен исәпләгәннәр һәм нәтиҗә ясаганнар. Иң кулай бәяләр Эдельвейс кибетләрендә. Бу 3 сентябрь нәтиҗәләре. Кулланучылар кәрзинен тутырганда иң кыйммәт һәм кулай бәя арасындагы аерма 405 сумга җитә. Эдельвейс сәүдә челтәре 2018 елның 1 яртыелыгында булган күрсәткечләрне саклап кала. Сатып алучылар өчен даими акцияләр уздыралар. Үзебезнең җитештерүчеләр белән дә тыгыз элемтәдә эшлиләр. Иң мөһиме шул,
Кибет киштәләрендәге продукцияның күпчелеге Татарстанныкы. Үзебездә җитештереп сатканга алар арзанрак. Эшмәкәрләргә дә ярдәм, сатып алучыга да файда дигән сүз. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лаванов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. ЮНЕСКО белгечләре Казанга килде. Татарстан, на мой взгляд, являет из себя такой образец для подражания. Бөтен дөнья мирасын саклаучылар Казанда нәрсә хакында сөйләшәчәк, кунакларны Айзат Шаймарданов каршы алды. Бүген Фикрат Табиевның 800-дән артык фотосурәте һәм документлары Татарстанның дәүләт архивына тапшырылды. Иң кадерле ядкәрләрне кем бүләк итте? Руслан Хусаинов шул хакта. Казанга ЮНЕСКО белгечләре агыла башлады. 189 кеше, шуларның 64-е халыкара эксперт, 4 көн эчендә алар дөньяда тарихи мирасны саклау проблемалары, мәдәният багланышлары хакында сөйләшәчәк. Бүген мәсәлән Башкала аэропортында кунакларны инде чәк-чәк белән каршы алдылар. Форум дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җитәкчелегендә уза. ЮНЕСКО белгечләренең Казан турында беренче фикерләре һәм җыеннан нәрсә көтүләре хакында Айзат Шаймарданов. Кылы җыеп каршы алып, ЮНЕСКО белгечләре аэропортка аяк басуга гармун сузып җибәрделәр. Мәдәният дипломатиясе өлкәсендәге махсус илче Худ Весер айруча чәк-чәкне шатты. Бу шагыйрә һәм ЮНЕСКОның яхшылык илчесе ул инде Казанга беренче генә килмәй, ләкин форумның Татарстан башкаласында узуы айруча символик мәгънә өстиде. Мир стал более опасным. Дөнья куркынычрак була башлады. Табигать өчен, җәмгыять һәм кешеләр өчен. Хәрби берләшүләр, икътисади эшләр генә бу мәсьәләне хәл итми. Моны мәдәният чишә ала. Безгә бу хакта уйларга кирәк. Татарстан бу очракта үрнәк. Казан дөнья һәм Россиядә яхшы мисал булып тора, айруча мәдәният һәм дин ара татулыкта. Минтимер Шәймиевның ЮНЕСКОда махсус илче булуында әйтергә кирәк. Дөньядан зур белгечләрнең монда килүе Казанга карата зур хөрмәт булуы хакында сөйли. Белгечләрне кунакханәләрнең тар бүлмәсендә тоту мөмкин түгел. Алар җәяү йөреп, дөнья мирасы белән танышырга күнеккән Казанда да экскурсиягә чыгып киттеләр. Кунакларга айруча иске татар бистәсе Мәрҗани мәчете шады. Кипрдан килгән белгеч Татарстанда әле беренче тапкыр, ләкин республика белән читтән торып инде күптән таныш икән. Мин Татарстан белән таныш, монда төрле мәдәният халкы яши, ислам һәм христиан диннәре таралган. Бу форум миңа Татарстан белән танышырга зур мөмкинлек бирә. Богородия монастыры төзелеп килүче изге ана иконасы чиркәве һәм Казан Кремлен карыйлар. Форумда белгечләр дөнья мирасы исемлегенә кергән объектлар Казан Кремле, Болгар, Зөя белән якыннан танышачак. Зөя утравында археология агачы музее ачыла. Җыенда ЮНЕСКО башлыгының беренче урынбасары Синцю, өлкәге башлыгы Ирина Бокова, Эрмитаж директоры Михаил Петровский катнашачак. Форум Рөстәм Миннеханов һәм Минтимер Шәймиев җитәкчелегендә уза. Сездә тарихи урыннарның күп булуын беләбез, шуңа да тарихи мирасны саклауыгызны өйрәнәсем килә. Һәм бу хакта мен Люксембургта сөйләр идем. Җиде сөйләшүләр исә иртәгә шушында Казан ратушасында узачак халыкара экспертлар семинарларда, остаханәләрдә фикер алышачак. Җыен исә 7 сентябрьдә тәмамланырга тиеш. Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Урман утыртуда катнаш. Республикада яшеллекне арттыруга багышланган чара башлана. Ул 8-ннән 14 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Урман атнасында теләгән һәр кеше катнаша ала. Соңгы 8 ай эчендә республикада законсыз урман кисүнең 16 очрагы теркәлгән. 2,5 миллион агач утыртканнар. 2300 гектар майданда урманнар яңартыла. 1800 гектарда эрозиягә каршы чаралар күрелгән. Агачның продукциясе киләчәктә ул әле бик кирәкле, бик сораулы әйбер булачак дип уйлыйбыз да. Ибенкенне инде безнең беренчедән задача әйтеп узам экономика безнең лихузларны. Анда безнең 2,5 кеше эшли. И без бүген можно әйтергә була, что зарплаталар түләнә, налоглар капланган, бернинди кредиторский задолженность юк. Августта Татарстанлыларның алимент буенча бурычы 16 миллион сумга кимегән. Республикада балаларын финанс ярдәмнән мәхрүм иткән ата-аналар белән көрәше дәвам итә. Әлеге проблеманы хәл итү максатыннан Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов кушуы буенча эшче төркемдә оешты. Бүген мәсәлән беренче мәртәбә Казанда һәм районнарда катлаулы хәлдә калган аналарны яңа форматта кабул иттеләр. Аларга нинди ярдәм күрсәтелә һәм алимент түләнмәгән очракта кайда мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында да сөйләделәр. 2-3 месяца платят, потом опять там перерывы, полгода, 7 месяцев, бывает и год. 10 яшьлек малайын Рәшидә Сәгъдиева ялгызы үстерә, аерылган ире алимент түләме 2012 елдан бурычы 537 мең сумга җыелган. Аклана инде, менә пока үземә дә авыррак яшәргә ди.
Әзірек кенә акча туплангач, сезгә дә булышырымдай һаман шул сүз. Вәгъдә биреп ышандыра, баланы да килеп күрми, телефоннан җавап бирми. Бүген Казанның Волгоград урамына социаль яклау министрлыгына килгән хатын-кызларның зары охшаш. Принимаются меры по аресту этой машины и принимается решение по ограничению специального права. Автомобильгә арест салу һәм ирне йөртү хукукыннан азат итү алимент түләтүнең иң үтемле ысулы дип белгечләр. 3000-гә якын кеше шундый җаваплылыкка тартылган инде. Вполне возможно, Мондый чаралардан нәтиҗәсен бирмәсә, бурычларны җинаять җаваплылыгына тартабыз. Сер түгел, күпчелек аталар яңа гаилә кора, балалар үстерә һәм биографияларын җинаять эшләре белән таплыйсылары килмәй. Шуңа күрә һәрбер бурычлыга аерым алым кирәк. Мондый кабул итү пунктлары бүген Татарстанның һәр районында ачылды. Казандагысына ярдәм сорап 7 хатын-кыз килде. Кайбер хатын-кызлар белмиләр, кая мөрәҗәгать итәргә. Судка бара икән, нинди документларны кирәк алырга, нинди документларны бирергә. Без монда өйрәтәбез һәм булай гына өйрәтмибез. Без әле үзебезнең сайтыбыз аркылы, судебный приставларның хезмәткәрләре сайты аркылы бер памятканы куябыз. Юридик консультация, конкрет адрес һәм телефоннар. Мондый очрашулар һәр айның 1-нче сишәмбесендә үтәчәк. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстан дәүләт архивы 800 фотосурәткә байыды. Аларны монда күрнекле дәүләт эшлеклесе Фикърәт Табиевның улы Искәндәр алып килә. Бу документларның һәммәсенә нигезләнеп, аерым китапта язарлык. КАМАЗ заводын төзи башлау, арксинтезга нигез салу, Казанда яңа район сызымнары. Бу үзенчәлекле рәсемнәрне гади кеше кайчан һәм ничек күрә алуын Руслан Хөснетдинов белеп кайтты. Так они выстраивались всегда, когда происходили праздники там. Искәндәр Табиев әтисе турындагы истәлекләрне яңарта, һәр сурәтнең тарихын белә. Менә бу фотода ул Санкт-Петербургтан килгән партия җитәкчесе, социалистик хезмәт герое Алексей Косыгинны Казан вокзалыннан каршы ала. В то время очень много руководителей партии из страны приезжали на наши грандиозные стройки. Күп фотолар җитди килүшләргә имза куйганда төшереп алынган. Кишмант, вот этот человек, он сам по себе такой довольно-таки богатейший человек. Фикърәт Табиев 32 яшеннән Татарстан белән җитәкчелек итә. Шаллы, Түбән-Кама шәһәрләренә аның чорында нигез салына. КАМАЗ, Түбән-Кама нефтехим, Казан оргсинтез заводлары Табиев исеме белән бәйле. Ул исемне үзенчәлекле фотолар һәм документлар саклый. Бүгеннән 800 фотосурәт Татарстан архивында сакланачак. Хранить их сложно. Бөтен шәхси әйберләрен саклау җиңел түгел. Бакчада, кырда торса да югалырлар, сыйфатлары бозылыр дип куркам. Бүләк өстенә бүләк архив комитеты Искәндәр Табиевны да буш кул белән кайтармады. Это сборник документов материалов. Здесь непосредственно 17 год. Чечняда булган бик күп фотографиялар, анда элекеге эшләгән безнең җитәкчеләр дә фотографияларга төшкән. Без музейный экспозицияны ясарлык документлар туплый алырбыздыр дип уйлыйм. Фикърәт Табиев 87 яшендә вафат була, аның 70 яшьлегенә архив хезмәткәрләре күргәзмә оештыра. Бик күп материал бар аның турында. Шуңа күрә ул үзе дә канәгать булды һәм без дә канәгать булып калдык. Чөнки киләчәк буынга андый кешеләрне, ул зур өлеш керткән кешеләрне Татарстан тарихында, Татарстанны үстерү буенча аларны без сакларга тиеш и киләчәк буыннарга җиткерергә тиеш. Бүген Искәндәр Табиев тапшырган документлар һәм фотосурәтләр барысы да Татарстанның дәүләт архивында сакланачак, кайберләрен хәтта галимнәр җентекләп өйрәнәчәк. Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Ирина Алферова, Эммануил Витарган, Марат Башаров, Татарстанга Россияның халык артистлары, танылган театр һәм кино йолдызлары килде. Алар Кызыл келәмнән пирамида күңел ачу үзәгенә уза. Казан халыкара мусульман киносы фестивале ачылышында катнашу өчен 56 илдән 967 гариза, конкурска кергән 65 кинокартина, махсус чакырылган Голливуд делегациясе 16 Татарстан фильмы. Быел Казан халыкара мусульман киносы фестивале нәрсәләр белән сөендерәчәк? Бу хакта тулырак Айгөл Бәдретдинова. Аплодисменты всем новоприбывшим гостям. Пирамида күңел ачу үзәге янындагы Кызыл келәмнән Россияның халык артистлары, төрек актерлары, кыргыз делегациясе, Татарстан режиссерлары узды. Сәхнәдән Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президентының мөрәҗәгатен җиткерә. Вобрав в свои насыщенный репертуар лучшие фильмы представителей исламского мира, он доступным языком кинематографа рассказывает о неприходящих духовных ценностях, способствуя развитию цивилизационного диалога, укреплению мира и согласия в обществе. 56 илдән 967 гариза, абсолют рекордлы күрсәткеч. Беренче мәртәбә фестивальгә Голливуд делегациясе чакырыла. Конкурс программасына кергән 65 фильмнан 16-сы Татарстанныкы. Фильмның озынлыгы 2 сәгать. Алла бирсә менә дулкынлану хисләре белән китәбез конкурста. Нинди урын булыр микән, ялларбыз микән бер нәрсә дип бик дулкынланабыз инде. Кыргызстан, Кытай, Һиндстан, Ливан быел фестиваль географиясе киң.
Минем фильм «Энгер-менгер» дип атала бу Кытайдагы гади кешеләр турында тормышның катлаулы яклары, гаилә мөнәсәбәтләрен күрсәтә. Минем төп максат мондагы культураны өйрәнү һәм тәҗрибә белән алмашу. Ачылу тантанасында фестивальнең зур кунаклары чыгыш ясады. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев ЮНЕСКОның генераль директорын үзе тамашачыга тәкъдим итте. Ватандашлар, ил кардәшләребез, мин дә хәзер бер үзем генә йөри алмыйм. Менә шушы еллар үзебезнең мирасыбызны мәңгеләштерү өстендә эшләгән елларда менә безнең инде бик күркәм дәрәҗәле кунагыбыз Алгайда туып үскән инде ЮНЕСКОның 2 рәттән 8 ел буена генераль директор булып эшләгән Елена Георгиевна Бокова безгә хөрмәт итеп иртәгә ашанасы диалогка килеп инде бүген кинофестивальне башларында да катнашасым килә иде. Менә шушындый зур дәрәҗәле безне аңлап, тыңлап, шундый нәтиҗәләргә, матур нәтиҗәләргә китереп дөньяга күрсәткән кеше безнең каршыда бүген басып тора. Рәхмәтләребезне белдерәбез. Относитесь бережно к вопросам культурного наследия вашего народа, России. Я бы сказала, вообще в мире. Казан халыкара мөселман киносы фестивале 10 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Чит ил һәм Татарстан режиссерлары картиналарын Казан кинотеатрларында түләүсез карарга мөмкин. Тулырак мәгълүмат фестивальнең сайтында. Айгөл Бәдретдинова, Марат Сәетгараев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Татарстанда 6-нчы ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар игезәкләр шоу программасы белән Татарстанда. Сарман, Җәлил, Лениногорск, Минзәлә, Актаныш, Зәй, Менделеев, Алабуга, Яршаллы. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. В Белке русские сезоны. Скидки на все российские шубы, пальто и куртки. Из России с любовью. Белка, Татарстан 7. Только в сентябре приходи в аквапарк Ривьера и получи второй билет в подарок. Исәнмесез, эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан ашу белән сетрисезме? Данимайстер моны чынга ашырыр. Сентябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Данимайстер, Казан Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә, Баулы, Аснакайда кояшлы 22 градус жылы. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада аяз һәм явым-төшемсез 23 градус. Төньякта Минзәлә, Гәрҗә Менделеевскида аяз булачак, явым-төшемнәр көтелми 22 градус жылы. Төньяк батышта Орча, Кукмара, Балтачта явым-төшемсез 22 градус. Болгар, Бош, Үпрәледә кояшлы, явым-төшемнәр булмый 23 градуска кадәр жылы булачак. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар кояшлы көн вәгъдә итә 23 градус жылы. Алда көннәрдә һава торышыннан нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның иганәчесе Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында Европа стандартлары буенча авыртусыз һәм операциягез аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Башкалабызда кояш үзенең нурлары белән сөендерәчәк. Явым-төшемнәр көтелми. 22 градустан 24 градуска кадәр җыла. Көн чыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит кырытыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар. Сезнең һава торышы белән Альбина Шхапова таныштырды. Алда көннәрегез уңышлы үтсен. Сау булыгыз.